Республика жыйылма командасы профессионаллар чемпионатында оңыш яулый. Чемпионат профессионалитет федераль проекты һәм яшьләр һәм балалар милли проекты кысаларында оештырыла. Россия буенча профессионаллар чемпионатының төбәк ара йомгаклау этабы старт алды. Ярышлар Россиянең 32 субъектында, шулай ук илнең 15 ире корпорациясе мәйданчыгында узды. Катнашучылар 390ннан артык компетенция буенча көч сынаша. Өлкәннәр дә, яшьләр дә төрле номинацияләрдә катнашып, осталыкларын суный. Республиканы гадәттәгечә зур җыелма команда тәкъдим итә. Команда составында 347 конкурсант, 347 эксперт кергән. Барлыгы 347 компетенция билгеләнгән. Алар арасында ресторан сервисы, электромонтаж, фельдшер, медицина һәм социаль тәрбия, чәч тараш сәнгате, пациентның цифрлы игезәге, ЧПО станокларында токыр эшләре кебек һөнәрләр бар. Татарстан командасы беренче җиңүгә дә ирешкән. Новосибирск шәһәрендә узган төбәкара этапта юниорлар арасында полиграфия технологияләре компетенциясе буенча республика җыелма командасы алтын медаль яулаган. Ярышлар 2026 елның августына кадәр дәвам итәчәк.